12-13 яшьтәрдә үсмердең аң кимәле үзгәрә, киңәя башлай. Ошо сырда уның өчен укуу түгел, башка кыйммәттәр мөһимрәк. Ул оялсанга әйләнә, бөтә класс алдында ятак таянында җавап бирүе уның өчен уңайһыз һәм кыен була башлай. Әмма үзеңне үзең исбатлау һәм күрһәтү теләге көсәя. Буны тормышка ашыру өчен ул яңа мөмкинлек, башка юллар табарга тырыша. Тап ошо мәлдә баланың компьютер уеннары менән мавыгып, шикле компанияларга инеп китүе ихтимал. Ошо вакытта кыюһызлыкка килтергән бар нәмәнән касырга теләгәнгә күрә лә, бала шундай насар әйбердәргә юлыкканын өлкәннәр аңлап йетмәй. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату ва саламу ала Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһу Тәгалә Коръәндә әйтте: "Әл-малу вәл-бануна зинатул хаятид дунья." Маллар һәм балалар алар шушы дөньяны зиннәтле торган, бизи торган әйберләр иде. Шуңа күрә кешегә бер артым килсә, байлык килсә, балалары туса, ул сина, ул шатлана, ул шушы нәрсәләр белән үзенең дөньясын бизи. Әлбәттә, дөньяның иң зур бизәкләре әлбәттә безнең балаларыбыз. Шуңа күрә бик мөһим, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, аларны тиешле рәвештә безнең динебез кушканча тәрбияләргә. Һәм икенче яктан Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иман китергән бәндәләрем, я юхаллазина аману ла тулхикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллаһ, фаман яфъал залика фаулаика хумул хасирун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иман китергән бәндәләрем, сезне малларыгыз, байлыкларыгыз һәм балаларыгыз Аллаһның зикреннән шөгыльләндермәсеннәр" ди. Ягъни шушы малга бирелеп, байлыкка, дөньяга бирелеп, балаларыгызга мавыгып, Аллаһны онытмагыз ди. Улы хәсрәттә булырсыз дигән. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, без дөньялыкта яшәгәндә бөтен дөньябыз да төзек булырга тиеш, байда булырга тиешбез. Балаларыбыз да каралган, бөтен нәрсә белән тәэмин ителгән, гаиләләребез бөтен нәрсә белән каралган булырга тиеш. Икенче яктан без әлбәттә шушы биргән байлыкларга, малларга һәм сәламәт, тәүфиклы, иманлы балаларга шөкрана кылырга тиешбез. Чөнки әгәр дә бәндә шушы алтын урталыкта булса, аның дөньясы да төзек булса, ахирәте дә төзек булса, ул дөньяда да бәхетле була торган була һәм ахирәттә дә бәхетле була торган була. Аллаһның җәннәтенә, Аллаһның рәхмәтенә ирешә торган була. Һәм иң улы тәрбия, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ул синең мисалың. Бала иң беренче тәрбияләнә ата-анасына карап. Ата-ана нәрсә әйтсә дә, әлбәттә ул нәрсәләр әйбәт була, ләкин иң беренче мисал ул бала карый сиңа, синең мөгамәләңә, ата-ана нинди мөгамәләдә, ата-ана ничек итеп бер-берсе белән сөйләшә, ничек итеп үзен бер-берсен юата, ничек итеп бер-берсен яши, шулай итеп карап, башка кешеләр белән, башка милләттәге, башка диндәге кешеләр белән ничек итеп сөйләшә, ничек итеп аларны мөгамәлә кыла, тугры буламы, тугрысыз буламы, тәрбияле буламы, тәрбиясез буламы, шуңардан тора. Шуңа күрә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, тәрбия ул үзебездән тора. Без ничек булабыз, балаларыбыз да шундый була. Шуңа күрә сезгә иң зур теләгем шул: мөхтәрәм газиз кардәшләрем, балаларыгыз иманлы булсын, тәүфиклы булсын, сезгә терәк балалар булсын, киләчәктә үзебезнең халкыбызга, үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең динебезгә файдалы һәм бәрәкәтле балалар булсыннар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иң мөһиме, баланы үзенең уңышсызлыктарын кисерә белергә өйрәтегез. Уңышсыз мәлдәрдән бер осырда яшәеп китүе үсмердең эскен тылышын үзгәртүе бар. Һөҗүмтәлә ул яңа әйбергә тотынудан я хата яһудан куркыр. Ата яки әсәй кеше гасисенә кәрәкле мәлдә хәрәкәте, урынлы һүз кәңәше, ихлас мөнәсәбәте менән ышанысын, үсмердең таудар актардай көскә икәнлеген күрһәтә алһа, берәр көндә балаһы ла буга ышанып, якындарына шуны исбатлар өчен һич шикһез тырыша башлар.